Кеше халқыбыз бейік шағырыбыз Ғабдулла Тоқайның туына 136 ел тулыны белгілеп өтті. Бәйрәм шарасында Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Минниханов та катнашты. Толырақ Динә Нәжметдинова сюжетында. Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Минниханов халқыбызның бейік шағиры Ғабдулла Тоқайның туған күнінде һәйкәленә чәчәкләр салды. Тантанада дәүләт киңәшмәсе Минтимер Шәймиев, мәдәният, сәнгать әһелләре, татар зыялылары катнашты. Иске алу чарасында Тоқай шигырьләре яңгырады. Ғабдулла Тоқайның шигырьләре Татарстанда гына түгел, бик күп илләрдә дә танылган, хәтта башка телләргә дә тәрҗемә ителгән. Мәсәлән, Туган авылы шигыре Кыргызстан телендә булайрак яңгырый. Туылған айлым. Дөңсөдөгү айлым турган өң башка, булагы бар, тамшандырган мөл кашка, бар сүйкүм, суунун даамы танымал, туылган айлым, денем, каным, жаным ал. Ушул жерде Кудай мага жан салган, Куран сөзүн окуп мында таң калгам, татаалдыгын билип жолдун алдымын, үйрөнгөмүн пайгамбардын тагдырын. Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры янында татар халкының бейек шагыйре Ғабдулла Тоқайның туына 136 ел тулыга багышланган шигырь бәйрәме булып узды. Чарада атаклы шагыйрьләр, иҗат кешеләре, җырчылар һәм Ғабдулла Тоқайның иҗатына битараф булмаганнар катнашты. Тоқай бәйрәменә мин инде студент елларына бирле йөрим. Менә 17 яшьтә Казанга килдем. Шул вакытта инде бара иде. Шигъри бәйрәм. Һәм менә шушы традицияны мин һәрвакыт саклыйм. Бу традицион бәйрәм бит инде. Мин монда ул минем өчен изге бәйрәмнәрнең берсе. Бер елда да калганым юк. Мин һәрвакыт киләм шунда. Балалар кичкенә вакытта аларны кешегә калдырып булса да килә идем. Бик зур бәйрәм, бик матур бәйрәм. Бу елгы бәйрәм үзенең кайсы ягы белән аерыла. Менә миңа бик ошады. Рәдиф абыйга таш алып бара. Ул бит безнең мәхәббәт җырчысы шулай бит. Аңа сокланып карап торам. Шундый һәм матур итеп алып бара. Премия лауреатлары, Тукай премиясе лауреатлары шундый чынында достойный кешеләр дип әйтәсем килә. Тукай премиясе лауреатларын Татарстан язучылар берлеге рәисе Каил Зайдулла элан итте. Быел Тукай премиясын бирү комиссиясы Татарстан Республикасы дәүләт премиясын ике генә кешегә, язучы Ләбиб Лерон һәм рәссам Анатолий Егоровка бирелде. Лауреатларга премияны Жәлил исемендәге Татарстан дәүләт опера һәм балет сәхнәсеннән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Минниханов тапшырды. Чара Галиәскәр Камал театры алдында «Мин татарча сөйләшәм» дип аталган акция белән дәвам ителде. Динә Нәҗметдинова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.